Исәнмесез укучылар. Санлы тигезсезлекләрнең кушу һәм алу дәресенең практик өлешенә күчәбез. Беренче бирим. А 6-тан зуррак һәм 8-дән кечерәк булса, һәм Б 10-нан зуррак һәм 12-дән кечерәк булса, түбәндәге аңлатмаларны бәйләргә кирәк. Беренче биремне карыйбыз. Димәк, буынлап кушабыз. 10-га 6-ны кушкач 16, 8-ге 12-ны кушкач 20. Димәк, А һәм Бның суммасы 16-тан зуррак һәм 20-дән кечерәк була. Икенче биремне чишәр өчен башта минус Бны табабыз. Димәк, минус Б минус 10-нан кечерәк һәм минус 12-дән зуррак була. Ә хәзер А белән минус Бның суммасын бәялибез. Димәк, 6-га минус 12-ны кушкач минус 6, 8-ге минус 10-ны кушкач минус 2. Димәк, А белән Б айырмасы минус 2-дән кечерәк һәм минус 6-тан зуррак була. Өченче биремне карыйбыз. А белән Бның тапкыр чыгышы. Буынлап тапкырлыйбыз. 6 белән 10-ның тапкыр чыгышы 60, 8 белән 12-ның тапкыр чыгышы 96. Димәк, А белән Бның тапкыр чыгышы 96-дан кечерәк һәм 60-тан зуррак. Дүртенче биремне чишәр өчен башта 1 бүленгән Бны тикшерик. Б 12-дән кечерәк һәм 10-нан зуррак, ә 1 бүленгән Б 1 бүленгән 10-нан кечерәк һәм 1 бүленгән 12-дән зуррак. Ә хәзер А бүленгән Бны тикшерәбез. Яки А белән Бдан 1-ның тапкыр чыгышын табабыз. Димәк, 8 белән 10-нан 1-ның тапкыр чыгышы 10-нан 8, 12-дән 1 белән 6-ның тапкыр чыгышы 12-дән 6. Яки А бүленгән Б 2-дән 1-дән зуррак һәм 5-тән 4-тән кечерәк була. Бишенче биремне чишәр өчен башта 3А-ны бәялибез. Димәк, 3А 24-тән кечерәк һәм 18-дән зуррак була. Хәзер минус 2-дән 1 Бны бәялибез. Димәк, минус 2-дән 1 минус 5-тән кечерәк һәм минус 6-дан зуррак була. Ә 3А белән минус 2-дән 1 Бның суммасы 19-дан кечерәк һәм 12-дән зуррак була. Икенче бирем Решу ОГ сайтынан алынды. 4-нче тип. Координата турысында А һәм Б саннары бирелгән. Җавапта дөрес вариант номерын күрсәтергә кирәк. Координата турысыннан Аның минус 1-дән кечерәк, минус 2-дән зуррак икәне билгеле. Бның 3-тән кечерәк һәм 2-дән зуррак икәне билгеле. Шушы шартлардан чыгып, һәр вариантын да тикшерик. Күренгәнчә, А минус 2 һәм минус 1 арасында урнашкан. Димәк, А тискәре сан. Ә Б 2 һәм 3 саннары арасында урнашкан. Димәк, Б уңай сан. Моннан чыгып, Аның Бдан кечерәк кенә икәнен күрәбез. Димәк, Адан 1 Бдан 1-дән дә кечерәк булачак. Димәк, бу раслама дөрес түгел. Икенче расламаны тикшерәбез. Аның өчен А плюс Бны карыйбыз. 3-кә минус 1-не кушкач 2, 2 һәм минус 2-не кушкач 0. А плюс Б 0-дан зуррак. Димәк, бу раслама дөрес. Өченче расламаны тикшерәбез. Моның өчен башта B минус 2-не карыйк. Димәк, B минус 2
1дән кечерәк һәм 0дән зуррак була. А безнең тискәре сан. Тискәре санга уңай санны кушкач, тискәре сан килеп чыга. Димәк, бу раслама дөрес түгел. 4нче расламаны карыйбыз. Башта 1 бүленгән аны тикшерик. Димәк, ул минус 2дән 1дән кечерәк һәм минус 1дән зуррак була. 1 бүленгән бны тикшерик. Димәк, ул 2дән 1дән кечерәк һәм 3дән 1дән зуррак. Аларның суммасын табыйк. Минус 2дән 1гә 2дән 1не кушкач 0. Минус 1гә 3дән 1не кушкач минус 3дән 2. Күренгәнчә, адан 1 белән быдан 1нең суммасы 0дән кечерәк. Димәк, әлеге раслама дөрес түгел. Шулай итеп, безнең бер генә раслама дөрес булды. Ул икенче номер астында. Димәк, җавапта икенче номерны куябыз. Шулай итеп, без бүгенге онлайн дәрестә санлы тигезсезлекләрне кушу һәм алу үзәкләрен карадык. Дәрес файдалы булды дип өметләнәм. Сау булыгыз.